Табигатьтә май, күңелдә яз җылысы, бәйрәм рухы. Кичә 1 май яз һәм хезмәт бәйрәмен билгеләп үттек. Чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз сезне, хөрмәтле телевизор караучылар. Бәйрәм яллары дәвам итә һәм сезне Саба дулкыннары телевидениесе бүген җомга кичендә район яңалыклары белән танышырга чакыра. Студияда Гөлназга Тәүлин эшли. Бүгенге чыгарылышта. Апрель бөек шагыйрь Габдулла Тукай ае, аның туган көне уңаеннан күп төрле чаралар узды. Бөек җиңүнең 80 еллыгы якынлаша, райондашларыбыз җиңү диктанты акциясында катнашты. Офис хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен зурлап билгеләде. Хәзер әлеге һәм башка темалар хакында тулырак сөйләрбез. Бу атнаның сишәмбе көнендә Саба муниципаль район советының чираттагы утырышы булып узды. Аны Саба муниципаль район советы рәисе Миннеханов Рәис Нургали улы алып барды. Утырышта район башкарма комитет җитәкчесе, аның урынбасарлары, оешма предприятие бүлек җитәкчеләре катнашты. Көн тәртибенә берничә мәсьәлә куелды. 2024 елда бюджет үтәлеше, 2025-26-27 елларның план чорына район бюджетына, уставына, җирле үзидарә органнары депутатларына, сайланулы вазифаи затларына һәм муниципаль хезмәткәрләренә хезмәт өчен түләү шартлары турында нигезләмәгә, җирле үзидарә органнары эшчәнлеге турында мәгълүмат бирү тәртибенә, район территориясендә реклама конструкцияләрен һәм тышкы мәгълүмат чараларын урнаштыру тәртибе турындагы нигезләмәгә, гражданнардан сорашып белешүне билгеләү һәм үткәрү тәртибе турындагы нигезләмәгә үзгәрешләр кертү, шулай ук җирле әһәмияттәге махсус сакланылучы территорияләр җирләренә кертү тәртибе, алардан файдалану, саклау тәртибе турындагы нигезләмәне раслау хакында карарның үз көчен югалтуын тану, җирлек башлыкларына карата җаваплылык чараларын куллану һәм муниципаль берәмлекләр милкендәге мөлкәтне хосусыйлаштыруның фараз планына үзгәрешләр кертү турындагы мәсьәләләр каралды. Һәрберсе буенча тиешле карарлар кабул ителде. Сессия эше ахырында Саба муниципаль районы башлыгы бер төркем хезмәткәрләргә бүләкләр тапшырды. Саба районы халкы тагын бер асыл егетен мәңгелек йортка озатты. Килдебәк авылы егете Әхмәтшин Инсаф Мансур улы Украина җирендә бара торган махсус хәрби операциягә үз теләге белән Казан каласыннан китә. Илебезнең якты киләчәге өчен көрәштә читтә калмыйча, дошманга каршы торырга, матур киләчәкне булдырырга дигән якты уйлар белән яши Инсаф. Әмма барысы да без уйлаганча бармый шул. Ни кызганыч, апрель башында яу кырында аның гомере өзелә. Ул батырларча һәлак була. Инсаф Мансур улын соңгы юлга озату мәрәсимен Килдебәк авылы җирлеге башлыгы һәм авылның имам хатибы Нияз Заһидуллин алып барды. Казаннан килүчеләр арасында Россия Федерациясе Салым инспекциясының Татарстан Республикасы буенча җитәкчесе урынбасары Сергей Кутников та бар иде. Озатуда Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов катнашты. Җитәкчеләр Инсаф Мансур улының кыю, җитез, курку белмәс егет булуы хакында сөйләделәр. Урыны җмакта булсын дип теләделәр. Туганнары исеменнән Фәнил Сираҗиев сүз алып озатырга килгән барлык халыкка рәхмәт сүзе ирештерде. Исегездә булса, республикабызда Бердәм Россия проекты кысаларында герой әтисе фотокүргәзмәсе эшләде. Күргәзмә ачылышында батыр солдатның әнисе Зөлхәбирә ханым Әхмәтшинага полк командиры тарафыннан рәхмәт хаты тапшырылды. Әйе, сүзләр белән генә йөрәктәге яраны дәвалау мөмкин түгел. Инсаф турындагы якты хатирәләр үлеменнән көчлерәк булачак. Без аны бер кайчанда онытмаячакбыз. Ул безнең заман герое. Бөтен район халкы белән бергә Әхмәтшиннар гаиләсенең авыр кайгысын уртаклашабыз. Инсафны 1 минут тынлык белән искә алганнан соң җәсәден авыл зиратына алып киттеләр. Инсаф Мансур улы Килдебәк авылы зиратына җирләнде. Татарстанда контракт белән хезмәт итү буенча Африка корпусына хәрбиләр туплау дәвам итә. Алдагы сюжет шул хакта. В Татарстане продолжается набор в Африканский корпус. Это подразделение в составе вооруженных сил Российской Федерации. Требования к кандидатам предъявляются строгие. Возраст от 18 до 45 лет. Это рядовые, сержанты, прапорщики, а офицеры до 55. Здоровье – важный спектр, поскольку ребята выполняют задачи в условиях жаркого климата на африканском континенте.
Но мы рассматриваем людей, даже если у них есть какие-то ограничения по здоровью, но это больше в индивидуальном порядке. Вот. Ну, в основном у нас ребята приходят именно категория А, А1, то есть такие здоровые, сильные, крепкие. Кандидаты не должны стоять на учете в ГНД и ПНД. Еще одно требование – попасть в африканский корпус могут только жители России без двойного гражданства. Также не возьмут людей, у которых судимость по тяжким статьям. Кандидатам предстоит пройти анкетирование. Если они подойдут по параметрам, то желающих стать военнослужащими пригласят в пункт отбора. Часть медицинских справок собирает он у себя по месту жительства. Остальную медкомиссию он проходит по прибытию к нам. Девушки нужны, медики с образованием, фельдшеры, медсестры до 45 лет. Вот. Естественно, у нас есть медицина, как в любом военном подразделении. Так что девушек мы тоже рассматриваем. Бойцы африканского корпуса занимаются обучением иностранных подразделений охраны первых лиц государства, контртеррористической борьбой. Требуются операторы БПЛА, мотострелки, танкисты, механики-водители и другие специалисты. Все зависит от того, в каком направлении будет служба. Боевое слаживание длится от 1 до 3 месяцев. За это время военнослужащих обучат всему. Дополнительно с ними занимаются инструктора, обучают основным навыкам огневой подготовки, топографии, минно-взрывного дела, медицинской подготовки. Вот. И ему параллельно готовятся документы на выезд. Затем военнослужащие отправляются в командировку. Она длится от полугода, после чего положен отпуск. Пополнить ряды африканского корпуса можно в Казани, в центре Батыра, а также в Набережных Челнах. Пункт отбора в Автограде находится в военном комиссариате Центрального и Автозаводского районов. Эльмира Гайнудинова, Кирилл Хабзии. Новости Татарстана. 25 апрель көнне бөтен ил буйлап Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына багышланган җиңү диктанты акциясе узды. Әлеге акциягә райондашларыбыз да бик теләп кушылдылар. Диктант үткәрү мәйданчыкларының берсе итеп сайланган Килдебәк урта мәктәбендә 50 кеше диктант язды. Җиңү диктантын язу ул Бөек Ватан сугышы турында белемнәрне тикшерү акциясе гына түгел. Бу беренче чиратта әби-бабаларыбызның батырлыгы турындагы хәтерне яңарту, әлеге дәһшәтле елларны кичкәннәргә хөрмәт күрсәтү һәм яу кырларында һәлак булганнарны искә алуда. Акциядә Килдебәк урта мәктәбе укучыларыннан тыш укытучылар, лаеклы ялдагы өлкәннәр, мәдәният хезмәткәрләре һәм күмәк хуҗалыкта эшләүчеләр катнашты. Җиңү көненә әзерләнәбез. Ел башлануга, указ чыгуга инде үзебезнең планны булдырдык. Шу план нигезендә эшлибез бит инде ел саен. Шу җиңү диктантына да мәктәп программасында укылган искә төшереп, әсәрләрне, тарихны искә төшереп, балалар белән дә кабатлап чыктык. Диктантның төп максаты киң җәмәгатьчелекне Бөек Ватан сугышы һәм икенче бөтен дөнья сугышы тарихын өйрәнүгә җәлеп итү, тарихи грамоталылыкны арттыру һәм яшьләргә патриотик тәрбия бирү. Мин тарих фәнен егыда бирәм, шуңа күрә аның белән кызыксынам да инде. Ел саен шушы диктантта катнашам. Сораулары уртача дип әйтер идем, өйрәнгән кеше бирә ала дип уйлыйм. Егыдан әзерлектән вакыт алып, 9 майга парадка чыгарга уйлыйм. Ул чара бик мөһим дип. Бессмертный полкта да катнашырга уйлыйм. Кәнебезне белмичә киләчәккә бара алмыйбыз. Шуңа күрә безнең әбиләр, бабайлар, шушы сугышта катнашкан һәрбер өлеше кергән һәрбер кеше ул инде хөрмәтләүгә һәм искә алуга лаеклы дип саныйм. Җиңү диктантын язу өчен катнашучыларга 45 минут вакыт бирелде. Диктанттагы биремнәрнең 20% махсус хәрби операциягә багышланган иде. Килдебәк урта мәктәбенең укыту эшләре буенча директор урынбасары Алина Вәлиева эш тәртибен аңлатты. Бланклар тутырылды. Катнашучылар тарих буенча бар белгәннәрен искә төшереп эшкә керештеләр. Безнең мәктәбез район тарафыннан зур площадка итеп билгеләнде. Әлеге акциядә мәктәбездә 50 кеше катнаша. Улар укучылар, укытучылар, мәдәният хезмәткәрләре, авыл җирлеге хезмәткәрләре, төрле яктан килгән кешеләр үзләренең тарих буенча, җиңү буенча нинди сорауларга җаваплар беләләр, ничек эшли беләләр, СВОга кагылган сорауларга җаваплар беләләрме? Шуның буенча үзләренең белгән белемнәрен тикшерергә килделәр. Әлеге акция безнең сәгать
11'de башланып китте. 11'de инструктаж булды. Килгән кешеләр регистрация үттеләр. 12'de инде безнең килгән кунаклар диктант яза башлады. Диктантка барлыгы әйткәнемчә 50 кеше килгән иде. Һәрберсенә сертификат участнигы таратылды. Җиңү диктанты шартлы исем. Ул тест формасында узды. Барлык катнашучыларга да катнашучы сертификаты тапшырылды. Гомумән, тарихи дөреслекне яклау, илебез халкында Бөек Ватан сугышы, Икенче бөтен дөнья сугышы турында ныклы белем формалаштыру, акциядә катнашучыларның тарихи вакыйгаларга карата карашларын киңәйтүдә мөһим. Бөек җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан 23 апрельдә Түбән Новгородтан юлга чыккан җиңү поезды ретро составы 3нче көн Соба районына да килеп җитте. Ул Шәмәрдән тимер юл станциясендә 40 минутлык тукталыш ясады. Биредә халык сугыш еллары техникасы күргәзмәсе белән танышты. Тантаналы митинг узды, иҗади коллективлар чыгыш ясадылар, кыр кухнясы да эшләде. Бу хакта тулырак алдагы чыгарылышта сөйләрбез. 26 апрельдә бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган көне район күләмендә зурлап билгеләп үтелде. Бу һәм туган тел көне уңаеннан күп төрле чаралар узды. Узган ел җәй ахырында гына ачылган Тукай паркында 25 апрель көнне Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы Сандугачтай моңлы Тукай теле дип исемләнгән әдәби кичә уздырса, 26 апрель көнне Саба район мәдәният бүлеге тарафыннан үткәрелгән Без Тукайлы халык онлайн әдәби марафонына нәтиҗә ясалды. 29 апрельдә Шәмәрдәндәге яшьләр үзәге хезмәткәрләре Мин тормышны яратам бәйгесенең җиңүчеләрен тәбрикләде. Узган атаның җомгасында иртәнге сәгатьләрдә үк Саба үзәк китапханәсе янындагы Тукай паркы гөрләп тора иде. Узган җәй ахырында гына ачылган Тукай паркы әдәби кичәләр үткәрү өчен шулкадәр уңайлы итеп эшләнгән. Парк үзәгендә Горур Тукай һәйкәле каршы ала. Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы коллективы бәйрәмгә бердәм булып әзерләнгән. Олысын кичәсен Сандугачтай моңлы Тукай теле кичәсенә дәштеләр. Бездә бүген зур бәйрәм. Гомумән һәр татар кешесе, татар халкы өчен зур бәйрәм. Габдулла Тукайның туган көне. Бүген аның исән саубысы 139 яшь тулган булыр иде. Тукайның шигырьләре, Тукай иҗаты безнең өчен ул мәңгелек иҗат. Ул безнең күңелләребездә, ул безнең җаныбызда. Тукайны яратабыз, Сабалар бигрәк тә яраталар. Һәм менә Саба үзәгендә шундый матур, ямьле Тукай паркы ачылу безнең өчен зур шатлык булды. Райондашларыбыз аны бик үз итте, кунаклар да бик ярата. Һәм инде шушы бөтен халык фикеренчә иң матур һәйкәлдә Тукайның безнең Сабабызда урнашкан. Габдулла Тукай һәр татар кешесенең йөрәгендә. Бала чакта иң беренче аның шигырьләрен ятлыйбыз. Туган тел җыры гомер буе узата бара. Ома, туп-туратыр, тез отыр, яхшы отыр. Ник коза шишин байлай минене бик кишкене туанга ико ойла абылы өшкене юк керек мин ирәми мине сунысы биткеле. Субанда ятасың, сунда аңлысың килә. Бәйрәмгә килгән өлкәннәребез дә бала чакта ятлаган Тукай шигырьләрен әле дә онытмыйбыз. Хәзер оныкларыбызга да өйрәтәбез диләр. Тукай иҗаты белән беренче класстан ук безне укытучылар сөйләп таныштырдылар. Беренче класстан ук без аны яратып укыдык. Бигрәк тә җырларны күбәләгем җырын Габдулла Тукайның Шүрәле әкиятен, Сарык белән Кәҗә әкиятен, һәм аның бөтен шигырьләрен җиңел ятлана. Аннан соң туган тел җырын беренче класстан ук туган тел җырын өйрәндек һәм туган тел җырын җырлап без шулай яшәдек. Хәзерге көндә дә шуны җырлыйм. Бик матур. Улым бик чиста татарча сөйләшә, татарча бик әйбәт белә, татарча җырлар да белә. Оныкларымны да өйрәтәм. Минем 4 оныгым бар. Аларны да өйрәтәм, аларга да укыгыз, күбрәк татар телендә укыгыз дип сөйлим. Яраткан шагыйребез Габдулла Тукайның үлемсез суанасы, Шүрәле, Кәҗә белән Сарык һәм башка әсәрләре язылганга бик күп еллар үтсә дә, персонажлары һич кенә дә картаймыйлар. Алар әле һаман яшь, шаян, тапкыр, зирәкләр. Аның геройлары безнең күңелебездә, безнең җаныбызда. Минем фикеремчә, ул персонажлар бер кайчан да картаймаячак, чөнки балалар күңелендә алар барыбер әкият геройлары, һәр бала аны яшәртә дип уйлыйм. Тукайның һәрбер әкияте балаларның күңеленә бик ятышлы, бик яраталар балалар. Бар күңеллелек бөтен дөньяда бар бер ям бүген, нәрсәдән бу мин белән бәйрәм бүген.
Şagir sözlerine ijat etilgen Beyram bugün jırı bar көңелләрне bir dulqanğa kilep ta kuydu. Tuqay ijatın ılılauшы, şiğriyetini süyüşü, tuğan telebizini hürmetle Beyramga kilüşülerine Sabah Municipal rayonu başlığı Reis Minnakhanov Beyram bilen tebrikledi. Turmuş dürüstlüğünü aytgan şagir ölümsiz deydi ol. Dürüsünü aytırga kerak. Tuqay bilen biz bütünümüzde beyli. Endi Tatar bugün Tuqaysız Tatar tugel. Şunun için Beyram bilen sizni Tuqayның aytgan sözlerin har vaqtni esda tutug'iz. Alar negizinde yaşasangiz har vaqtni şap turmushda bo'lursiz. Anları Beyramga kilüşüler Tuqay heykeline şişekler saldılar. Sabah özekleştirilgen kitaphaneler sistemasi büyük jingüning 80 yıllığı oңайынан ilan etken Utlu yıllar koytavazı edebi marafonu jingüşleri ilan etildi. Hem Reis Nurgaliyevich marafonda en aktif katnaşkan megarif учреждениялары uyuşma jetekçilerin bülekledi. En aktif kitaphaneler kitaphaneçilerge de bülekler tapşırıldı. Beyramda balalar bakşalarına yürüyüşü sabıylar Tuqay şiirlerin yottan siledi. Rayonubuz şairleri Tuqayga bağışlap yazılgan şiir okudular. Beyram günü boyu devam etti. ...26 aprel şagirinin tuğan gününde ise Sabah Rayın Medeniyet Yurtunda Biz Tuqaylı Xalıq deb isimlengen Beyram kişesi buldu. İngilik neni tamaşaçılarga Sabah Rayın Medeniyet Yurtuның Seyahat Bolalar Teatr kollektivi dramaturg Tufan Mignullinның Üzüm bilen Üzüm spektaklin təqdim etdi. Rejissörü Yunus G'inyatulin. Anları Sabah Rayın Medeniyet Bölügi ilan etken Biz Tuqaylı Xalıq online begisini netijeye saldı. Sənğət dünyasında мәңгі mayak болып balıq qıytırgan мәңгілік bir isim var. O da bulsa bizning büyük şairimiz, meşhur şairimiz Gabdulla Tuqay. Biz özümüz onun şiirlerinde terbiyelenip üsken buğun. Hazır indi onun şiirlerinde bizning balalar, şulay yok onuqlar terbiyelenip üse. Tuqay şiirleri her bir özüm mine şın totar dip sanagan her bir kişinin көңіл түрінде, yüreğinde yaşay. Indi mine şuşu büyük şairimizin tuğan günü oңайынан bütün Tatarstanımızda beyram şaraları ütkərilə. Indi mine bizde elbette mınday matur şaralardan şitte kalmıyız. Bugün mine şuşu maksattan bizning Şevket Bektemir isimdagi rayon medeniyet yurtunda Biz Tuqaylı Xalıq deb atalgan beyram şarası üte. Bizning indi online beygi ilan etilgen idi. Şulay ol Biz Tuqaylı Xalıq deb atala. Mında indi 4 yaş kategorisinde Gabdulla Tuqayыбызның tanılgan şiirlerin söylerge tiyişler idi. Şulay ok әлеге бәйгедә безнең менә бик күпләп катнаштылар. Моның хәтле булыр дип үзебездә уйламаган идек. Туқайыбызның нинди генә шигырьләрен искә алмадылар. Хәтта менә иң сөендергәне берсе түбәнче сыныкка, берсе үтернәснеке дип белән ике бәләкәй генә шундый кыз, берсе су анасын сөйли, берсе шүрәлене. Мин менә шул хәтле сокландым моңа бу бит инде. Шул хәтле горурлык димәк безнең Туқайыбыз менә шушы яңа бишектән төшкән балалар күңелендә дә яши дигән сүз бит инде. Бәйге туган телебезне Туqay şiiriyeten yaratучыларны битараф калдырмаган. Төрле төбәкләрдән 150дән артык эш кабул ителгән. 4 яшь категориясендә үткәрелгән конкурска бик кичкенәләр 3-4 яшьлекләрдә шигырьләр өйрәнгәннәр. Аларга һәм бәйге җиңүчеләренә бүләкләрне Sabah районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Захидуллин тапшырды. Гран-прига 5 яшьлек Казан егете Әмир Шаһиев лаек булды. Габдулла Туqayның сөткә төшкән тышкан шигырен артистларча оста итеп сәхнәдә дә сөйләп күрсәтте ул. Bir gün ide mustu kuşu uçkan, yığılgan akılette bir tavuk sütte gelip düşken. Yüzün koruydu bakta orla birle, kişi okulmayın, sıyıksın bin vata, kişten de baktan kışkının bulmayın. Yeri düşkan yerlerdir, dik durum bulmayın, yürek düzmeyin. Yüzlerdir orkulu buyuğa, tutulmaktan ümit ezmeyin. Duruşmak, Ушка кетмей бит, біраздан
22 яшьтән өлкәнрәкләр категориясендә Гран-при Тимершыктан Алина Гарифуллинага тапшырылды. Аннары төрле яшь категориясендә җиңүчеләр бүләкләнде. Бәйрәм ахырында олысы кешесе мәдәният хезмәткәре Зөлфәт Саматовка кушылып туган тел җырын җырлады. Шәмәрдәндәге яшьлек яшьләр үзәге «Мин тормышны яратам» бәйгесенә нәтиҗә ясады. Бәйге халык шагыйре Габдулла Тукайның тууына 139 ел, 2025 ел ватанны саклаучылар елы һәм бөек җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан Саба районы яшьләре арасында игълан ителгән иде. Катнашучылар татар телендә яттан шигырь сөйләп, видео язма әзерләп жюрига тәкъдим иттеләр. Җиңүчеләрне бүләкләү Саба Дулкыннары телерадио компаниясендә үтте. Иң элек җиңүчеләр Дулкын радиосы чыгыш ясадылар. Бәйгегә тәкъдим иткән шигырьләрне сөйләделәр. Яшьлек яшьләр үзәге җитәкчесе Дилү Закиров әлеге бәйге яшьләребезне җанландырып җибәрде. Алар һич кенә дә татар әдәбиятына карата битараф түгел икән дип үзенең фикерләре белән уртаклашты. Без инде шушы яшьлек яшьләр үзәге белән берәр ай ярым элек шушы «Мин тормышны яратам» дип аталган Габдулла Тукайның тууына 139 ел һәм бөек җиңүнең 80 еллыгына багышланган шушы шигырь бәйгесен игълан иттек. Ул безнең 3 яшь категория арасында үтте. Ул инде 14 яшьтән 19 яшькә кадәр, 19 яшьтән 25 яшькә кадәр һәм 25 яшьтән 40 яшькә кадәрге категорияларда үтте. Без инде бу эшне дөресен әйтергә куркып кына башлаган идек, катнашучылар булыр микән дип. Төп максаты менә хәзер бит инде безнең телефоннар ярдәмендә үз-үзеңне төшереп, нинди дә булса постлар, статуслар куярга була. Һәм безнең хыял булды чынлап та менә безнең үзебезнең яшьләребез, шушы укучыларыбыз һәм инде 40 яшькә кадәрге дип әйтергә кирәк яшь буыныбыз үзе саф үзенең чын татар телендә матур итеп сөйләшеп, беркемнән дә оялмыйча, чөнки бөтен кешене дә сәхнәгә менгереп бетереп булмый, бөтен кеше менми, каушавырга да мөмкин. Шуңа күрә безнең аларга менә шулай социаль челтәрләр аша гына үзен халыкка күрсәтү, үзенең шушы нинди дә булса сәнгать әсәрен башкарып, аның шушындый осталыгын күрәсебез килде һәм менә шушы бәйгене игълан иттек. Инде бу бәйге мин уйлавымча уңышлы гына килеп чыкты. Мин ялгышмасам безнең монда 50-гә якын эш килде. Бу эшебез дәвамлы булыр дип уйлыйбыз. Менә бүгенге сөйләшүләрдән соң устозларны дагы җәлеп итәргә кирәк дигән фикергә килдек. Алла бирсә, ел дагы, Аллаһы бирсә, шушы Тукайыбызны искә алып, чынлап торып үзебезнең телебез, милләтебез белән горурланып, саф татар телендә ниндидер социаль челтәрләрдә рекламалар гына түгел, ә үзебезнең чынлап торып телебезне яратканыбызны, милләтебезне яратканыбызны тагын бер кат дәлилләп, матуррак шушындый язмаларны урнаштырыбыз дигән теләктә калабыз. Төрле яшь категориясендә үткәрелгән бәйге җиңүчеләре белән бергә аларның остазлары да килгән иде. Шикши авыл китапханәсе мөдире Лейсан Хәйретдинова, Тимершык урта мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Минсылу Миннеханова бәйгегә әзерләгән яшьләр сынатмадылар. Уртак тырышлыкның нәтиҗәсе дә куанычлы. Быел җиңүнең 80 еллыгы, бу безнең өчен иң зур бәйрәмнәрнең берсе. Илебездә тынычлык булсын иде. Инде хәрби операцияләрдә төгәлләнеп, егетләребез туган якларга исән-сау әйләнеп кайтып, матур тормышларда яшәсәк иде. Һәм менә шушы җиңүнең 80 еллыгына әзерләнгәндә, без театр студиясе эшли мәктәптә һәм Хаҗиев Камил дә театр студиясенә йөреп, җиңүнең 80 еллыгына спектакль әзерли башладык. 41-нең Арбалы хатыннары дигән спектакль. Һәм без аны Әтнәдә куеп кайттык, лесхозда чарада катнаштык. Һәм шул вакытта Камил үзе тәкъдим ясады. Апа, менә шушындый конкурс бар икән, ул конкурста катнашыйм әле мин дә дип. Мин инде бик сөендем Камилнең мондый тәкъдименә, һәм Камил икенче көнне үк шигырен ятлап килде. Шулай итеп әзерләндек. Һәм Камилнең бу конкурста зур уңыш яулауына бик сөендем, Аллага шөкер. Укытучысы Энҗе Галимхановнага да зур рәхмәт һәм Камилнең үзенә дә зур рәхмәт. Тукай инде ул безнең мәңгелек шагыйрь. Ул инде бер вакытта да үлмәячәк дип әйтәм мин. Буыннан буынга шушы көнгә хәтле килеп җиткән 139 ел Тукай яшәгән икән. Моннан соң да киләчәктә дә буыннан буынга күчеп, аның шигърияте яшәсен иде. Тукай яшәсә, безнең телебез дә бетмәячәк. Тукай ул мәңгелек һәм ана теле дә инде безнең халкыбызда мәңгелек булып яшәсен иде.
Шунсы куанычлы, балаларыбыз шигърият дөньясында кайный, шигырь дөньясын ярата. Алар инде мәктәп чорында ук менә шушы Тукай шигырьләрен бик яратып өйрәнәләр. Конкурсларда катнашабыз. Абдулла Тукай театр. Халыкка дәрсе гыйбрәттер театр. Күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка, нурга илтә. Кире юлга җибәрми, уңга илтә. Театр көлдерәдер, уйнатадыр. Тагы үткән гомерне уйлатадыр. Күрерсең анда үз хәлең, көләрсең. Көләрлек булса, булмаса еларсың. Күрерсең тормышың нинди, җитешме? Җитеш булмаса кай җире җитешми? Мин тормышны яратам бәйгесенә нәтиҗә ясап, Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова һәм Яшьлек яшьләр үзәге директоры Дилүс Закиров җиңүчеләрне бүләкләделәр. Бәйрәм күмәк фотога төшү белән тәмамланды. Ел сайын апрельнең соңгы тулы атнасының чәршәмбесендә офис хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Быел ул 23 апрель көненә туры килде. Шушы көннәрдә район мәдәният йортында Яшьлек яшьләр үзәге беренче тапкыр офис хезмәткәрләре көненә багышланган бәйрәм чарасы үткәрде. Бу көн һөнәри үсешкә омтылган, актив тормыш позициясын алып баручы оешма һәм учреждение хезмәткәрләрен берләштерде, бер урынга туплады. Бәйрәмне ачып җибәрү тантанасында Саба районы башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, башкарма комитет җитәкчесенең икътисад буенча урынбасары Марат Бахманов, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Балтач районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Рөстәм Заһидуллин, Яшьлек яшьләр үзәге директоры Дилүс Закиров катнаштылар. Һәр офис ул катлаулы механизм. Анда аның йөрәге секретарьлар һәм административ хезмәткәрләр нәтиҗәле эш башкара. Әлеге чара офис хезмәткәрләренең тизлеген, төгәллеген, креативлыгын күрсәтүче мавыктыргыч конкурсларны үз эченә алды. Чараны оештыручылар сүзләренчә, конкурсның максаты тәҗрибә һәм идеялар белән бүлешә алырлык достана атмосфера булдыру иде. Көндәлек тормышыбызда, районыбызда гомумән бөтен ярышларга дагы киң кулай җәелгән, спорт ярышлары бик күп үткәрелә. Инде без менә шулай итеп коллектив белән уйлаштык тагын, менә именно офис хезмәткәрләре безнең көндәлек бетмәслек кәгазь белән булган эшләребез белән утыручы. Biz видение күп кенә тормышыбыз, күп эшебез компьютерлар белән бәйле, һәм инде уйладык тагын. Әйдәгез шушы өлкәдә дәген ул булмасын. Устав, дело тегү, акча санау, документларны төзү, һәм инде текстларны Word форматында печатләү буенча да шушы ярышны үткәрергә булдык. Һәм инде көндәлек мәшәкатьләр белән һәрберебез эштә, коридорда ыгы-зыгы белән йөгереп йөри торган көндәлек тормыш мәшәкатьләреннән эстафета булдырырга уйладык. Һәм инде bütün кешедәген үзен төрле спорт өлкәләрендә сынай алмый бит инде. Менә үзен шушындый кагаз белән эш итүчеләр дип әйтик инде көндәлек бүлмәдә утырып эшләүчеләр арасында дагы аларның үзләренә күрә төрле бер бәйрәмнәрен, кешеләрен сынашып алдыруларына һәм шушы өлкәдә дә иң-иңнәрне билгелисебез килде. Һәм шуның өчен шушы ярышны үткәрергә булдык. Безнең бәйгедә катнаша күп кенә бюджет оешмалары, администрация, банк менә гомумән көндәлек офис системасында нинди бюджет өлкәсендә, коммерция өлкәсендә нинди юнәлешләрдә эшләр бара. Biz bütünümüzdəgən qağaz, kompüter ilə bəylənilgən, etkənimcə, şuşunda tiləgi bulğan borluq qatnaşıcılar da qatnaşa ala. Сүз уңайыннан шушы форматтагы ярыш Балтач районында берничә ел рәттән уңышлы үткәрелеп килә. Кабинетның ветеринар җитәкчесе, кассиры, бухгалтеры, кадровиге була дигәндәй, без инде менә 10 ел элек моны старт бирдек һәм инде именно шушы категорияда без менә шушындый формат белән bütün кешедә спортны җитеп бетермәскә мөмкин. Көндәлек башкарыла торган әйберне спортка әйләндерү үзе бер кызыклы юнәлеш. Ярыш үзенә 12 команданы җыйды. Сельсовет, финансистлар, балкыш, барсики, икмәк, казначылык, совет, акваледи, великолепная пятерка, офис 5.0, исполком, комета командалары үзара көч сынашты. Архивист конкурсы документларны архивлау осталыгын тикшерү, башваткыч яки мозговой штурм, интеллектуаль разминкасы, баш миен эшләтү, печатләү машинасы ярышы текстны барсыннан да тизрәк җыю, кассир биреме акчаны башкаларга караганда тизрәк санау күнекмәләрен күрсәтү, бозылган документ этабы югалган документ мәгълүматларын берләштерү офис хезмәткәрләренең һөнәри күрсәткечләрен күрсәтү максатыннан махсус сайланган иде. Уеннар бик күңелле бара. Булган җитешсезлекләрне төзәтеп, киләсе елга да әлеге чараны үткәрергә була диде совет командасыннан башкарма комитет җитәкчесенең икътисад буенча урынбасары Марат Бахманов. Ул мозговой штурм интеллектуаль разминкасында катнашты. Үзем бик борчылган катнашыр алдыннан. Башта
Оңлатмалардан эшлисен, анда рәкернәген барыбер. Инде әйткәнчә, кем балалар белән дәресләр эшли, шул ярдәм итте. Ахырдан бик җиңел булып чыкты бөтен биремнәр. Хәзерге көндә акчаны банк системасы аркылы гына күчергәнлектән кәгазь акчаны кулга тотып эшләгән булмагач, кассир биреме авыррак тоелды. Тик бу баш миен эшләтеп җибәрү өчен бик файдалы дип саныйм, диде Балкыш үзәгендә 8 ел бухгалтер булып эшләүче Гөлфия Шафигуллина. Файдалай бер дип уйлыйм. Коллективлар белән очрашып, опыт белән бүлешеп, үзеңне сынап карау бик яхшы дип уйлыйм. Нәтиҗәләргә килгәндә беренче урынны исполком командасы яулады. Икенче урында башкарма комитетының совет командасы, өченче урынны Балкыш командасы алды. Шулай ук һәрбер конкурста аерым җиңүчеләрне дә билгеләделәр. Һәр җиңүчегә диплом һәм акчалата бүләкләр бирелде. Районыбызның һәр мәктәбендә юл хәрәкәтенең яшь инспекторлар отрядлары эшләп килә. Һәм ел сайын алар арасында куркынычсыз тәгәрмәч бәйгесе үткәрелә. Быелгы ярышның район этабы 28 апрель көнне Саба урта мәктәбендә узды. Ярыш мизгелләренә күз салып үтәрбез. Ел сайын үткәрелеп килә торган куркынычсыз тәгәрмәч бәйгесенең төп максаты балалар катнашында юл транспорт хәрәкәтләрен булдырмау, юл хәрәкәте кагыйдәләрен яхшы белүче буын тәрбияләү, иң көчле командаларны, укучыларны барлау, аларны спортка, сәламәт яшәү рәвешенә тарту. Ярышта районыбыз мәктәпләреннән 21 команда катнашты. Ярышларны ачу тантанасында ГАИ инспекторларын, оештыручыларны командалар бердәм сәламләде. Елда узатырган, шушы юит отрядлар арасында узатырган чираттагы конкурска җыелдык, безопасный колесо конкурсы. Biz indi bu konkursu yıl sayın ütkərəbiz. Bik cavablı konkurs. Bizim burada 9 yaşdan 11 yaşqa xətli oxuşçular qatnaşır. Alar indi bizden 5 etapda kuş sınaşırlar. PDD bölüşündən examen verirlər. Meditsina, OBJ, şulay aktorski konkurs var. Həm indi figuralı yürü velosiped bilən. Məktəblərinin əzirlikləri yaxşı görünə. Biz indi birinci məktəbini qəbul etdik. Rezultatlar naşar deməsiydik. Biz indi konkurs axırında kişilərini açıqlayacağız. Bizim indi bütün məktəblərdə də məxsus anday instrumentlar, priborlar deyə aytdıq. İndi bütün məktəbdə də yox. No bizim oxucular özləri quldan yasab mümkün qədər əzərlənib gəlirlər. Районыбызның ГАИ инспекторлары ел дәвамында даими рәвештә районыбызның балалар бакчаларында, мәктәпләрдә балалар белән төрле чаралар үткәрәләр. Әти-әниләр каршында да чыгышлар ясыйлар. Чөнки юлларда балалар иминлеген тәэмин итү көн тәртибендә торган мәсьәләләрнең берсе булып тора. Җәйге чорга аяк басканда бу аеруча да шулай. Районда агымдагы 2025 елда балалар катнашында юл һәлакәтләре булмау бик яхшы, ләкин уяулыкны югалтырга ярамый. Әлеге ярышларның җәйге каникуллар башланыр алдыннан үткәрелүе дә әһәмияткә ия. Безнең ел сайын безопасный колесо уза. Шушы безопасный колесода җиңгән команда безнең республика дан яклап бара. Юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтү буенча инде без киләбез шулай ук инде ел дәвамында беренче тапкыр мәктәпкә әти-әни дә өйрәтергә тиеш. Бала инде шул юл хакыйкатен белеп, юлда үзен тотышын үзе белергә тиеш. Ярышларның тәртибе аңлатылганнан соң яшь инспекторлар эшкә кереште. Командалар юл йөрү кагыйдәләрен белү, каршылыклар аша фигуралы йөрү, агит бригадалар чыгышы, һәлакәт очракларында беренче медицина ярдәме күрсәтү, тормыш иминлеге нигезләре этапларында көч сынаштылар. 2 малай, 2 кыздан торган командалар бердәм булып биремнәрне җиңүгә омтылып башкардылар. Бу ярышлар безнең мәктәптә беренче ел үтә. Муниципаль этапларда без беренче урыннар алып киләбез. Башка елны республикаларга барып, яхшы гына чыгышлар ясап кайткан булды. Без сентябрь айында балалар белән шөгыльләнә башлыйбыз. Фигурное вождение, автогородок, правила знания дорожного движения, оказание первой медицинской помощи буенча дәресләр алып барыла. Аларның практик һәм теория якларыннан тикшереп, иң яхшы укучыларны шушы конкурска сайлап алам. Башка елдан айырмалы буларак, безнең спорт зал зур булу сәбәпле, без күбрәк препятствияны куярга тырыштык. Башка елдан караганда конкурс авыррак. Менә әле генә 3-4 мәктәп безнең этапны үтте. Мин карап тордым. Әзерлекләре яхшы дип бәя бирәм.
Районыбыз мәктәпләрендә еш юл хәрәкәте инспекторлары отрядларына 357 бала җәлеп ителгән. Командада беренче елыңына катнашучы балалар да тәҗрибәле иптәшләреннән калышмадылар. Бәйгегә ныклап әзерләнгәннәр, кагыйдәләрне өйрәнгәннәр. Мен бу конкурста 3нче класстан бирле катнашам. Монда катнашу бик авыр түгел. Иң мөһиме обжны белергә кирәк. Септер белергә кирәк. Мисалга уңга борылганда уң кулны кырыга сузам. Солга борылганда сол кулны туктаганда көктәрем кулны. Берничә сәгать барган киеренке бәйгедән соң җиңүче командалар ачыкланды. 3нчедә Икшермә кадет мәктәп-интернаты, 2нчедә Саба гимназиясе, ә 1нчедә Саба урта мәктәбе. Саба урта мәктәбенең еш юл хәрәкәте инспекторлары 20-23 май көннәрендә үтәчәк республика этабында район данын яклаячаклар. Уңышлар телибез. 26 апрель көнне Собарена спорт сараенда судьялар һәм судлар бергәлеге муниципаль хезмәткәрләр арасында теннис һәм волейбол уеннары булып узды. Тулырак алдагы хәбәрдә. Безнең күзгә сирәк күренүче, җитди, һәр вакыт гаделлек сагында торучы хөкемдарлар бүгенге көнне спортка багышлады. Бу өлкә вәкилләре һәр ел традицион чаңгы ярышы, мини-футбол, бильярд уеннарында көч сынаша. Ә бу юлы Саба районында теннис ярышы оештырылды. Мы приехали в богатые Сабы, чтобы участвовать в соревнованиях по настольному теннису судебной системы. Мы восприняли это с радостью, особенно когда сказать, что это будет проходить в Сабах, потому что в Сабах, мы знаем, всегда на высоком уровне проводятся такие соревнования. Мы уже здесь были, нам очень понравилось, и мы поэтому приехали. Нас очень хорошо встретили, мы уже успели позавтракать, очень вкусно. Спасибо большое. Мы, конечно, ожидаем от соревнований всегда победы, но мы знаем, что на эти соревнования всегда приезжают очень сильные игроки или те игроки, которые тоже очень хотят выиграть. Поэтому я думаю, что соревнования будут напряженными, с таким своим накалом. Вот. Особенно, наверное, это будет происходить в финалах. Вот. Мы очень ждем начала игр. Мы бы хотели почаще участвовать в таких соревнованиях, тем более, если они будут проходить здесь, на такой классной, хорошей площадке, где есть все условия. Спорт берләштерә, очраштыра, алдагы көнгә яңа максатлар куярга стимул бирә. Җиңүчеләргә кубок, медаль, грамоталар тапшырылды. Муниципаль хезмәткәрләрнең волейбол уеннары Соба арена спорт сараенда үтте. Аларның республика спартакиадалары 2012 елдан бирле оештырыла. Районыбыз бу ярышларда елда һәр спорт төрендә үз командаларын куя һәм призлы урыннардан төшми. Нәтиҗәгә килгәндә хатын-кызлар арасында 3нче урын Мамадыш, 2нче урын Күкмара, җиңү шатлыгы Соба районы уенчыларына насыйп булды. Ир-атлар арасында 3нче урын Балташ, 2нче урын Мамадыш, җиңүне Соба районы яулады. Шулай итеп, беренчелекне волейболда Соба районы муниципаль хезмәткәрләре алды. Республика спартакиадасында гомум команда зачетында райондашларыбыз елда диярлек җиңүчеләр рәтендә бара. Спортчыларны котлыйбыз һәм алга таба да җиңүләр телибез. Бүгенге менә шулар май бәйрәме яллары дәвам итә. Яз һәм хезмәт бәйрәме белән барыгызны да тәбрик итәбез. Илләребездә, дөньяда тынычлык булып, һәркем шатлык, куанычлар белән яшәсен иде. Ә хәзер реклама, аннары бөек җиңүгә 80 ел сәхифәсе урын алыр. Безнең белән калыгыз, кичләрегез күңелле үтсен.